Татарның яраткан шагыйре Габдулла Тукайның тууына быел 138 ел. Һәм менә шушы еллар дәврендә ул үлгәннән соң дип әйтегәндә, аның хәтта исән вакытында да Тукай турында шундый күп әсәрләр иҗат ителә. Алар берсеннән берсе төрле, алар Тукайны төрле яктан ача торган һәм һәр буын язучылары, һәр чор язучылары, һәр чор иҗатчылары кабат-кабат Тукайга әйләнеп кайта. Миңа калса, үзенең милләте турында уйланган, халкы турында уйланган, халкының әдәбияты, иҗаты турында уйланган иҗатчылар, һәр буын иҗатчылары, алар иртәме соңмы Тукайга мөрәҗәгать итәләр. Бу аның мөгаен чын мәгънәсендә халык шагыйре булганлыгыннан килә торгандыр, халык язучысы булганлыгыннан. Һәм бәлки иҗат кешесе Тукай аша үзенең күңелен аңларга тырышадыр. Уйлыйсың, һәр милләтнең нәрсә билгели, аның шәхесләре билгели. Тукай безнең милләтнең шундый бер ядкар булып торган шәхесләренең берсе. Без әлеге әсәргә алынганда Тукайны моңа кадәр күрелмәгән итеп ачарга тырыштык. Алай гына да түгел, Тукайга ачарга гына түгел, Тукайга аның характерына дип әйтик, аның иҗатына үзебезнең мөнәсәбәтне белдерергә тырыштык. Әлбәттә, ул төрле фикерләр уятырга мөмкин. Тукай бәлки мондый булмаган, мондый булмаган дигән сүзләр уятырга мөмкин. Ләкин истәлекләрне укыганда Тукайның чыннан да ничектер бер төрле генә булмаганын аңлыйсың. Төрле истәлекләрне укыган саен аны төрлечә ачасың. Тукай үзендә, миңа калса, менә шуны кадәр укыган китаплардан, әсәрләрдән, аның турында истәлекләрдән чыгып караганда, миңа калса, Тукай үзендә кешедә булган бөтен сыйфатларны туплый алган. Аның характеры турында күпме генә сөйләшсәң дә, аның бөеклеге турында әлбәттә иҗаты сөйли. Аның шушы кыска гына гомерендә калдырган мирасы. Без спектаклебездә ул мираска да күпмедер кагылабыз. Һәм замандашларының аңа булган мөнәсәбәтен ачыкларга тырышабыз. Безнең спектаклебез истәлекләргә нигезләнсә дә, ул анда автор уйдырмасы кушыла, әлбәттә. Без аны тулысынча документаль дип әйтә алмыйбыз, ләкин тарихи фактлар монда истәлекләрдән чыгып төгәл кулланыла. Без иҗат кешесе ниндидер әсәр тудырганда, нәрсәдер эшләгәндә, ул үзен эзли. Эзләнә, үзенең күңелен актара ул, күңелен ача. Һәм без бәлки шушы бүгенге яшьләр дип әйтим, инде иҗади яшьләр Тукай аша үзебезнең күңелебезне аңларга тырышабыздыр.